Күңеленә күрә Аллаһы Тәгалә гомерен дә биргән. Саба районы Өйет авылында яшәүче Хәкимә Бизакирова 104 яшын тутырды. Аны тәбрикләргә район башкарма комитетыннан Шыңар авыл җирлегеннән кунаклар килде. Хәкимә әбине гомер бәйрәме белән котлап, хакимият башлыгы Рәис Миңнихановның кыйммәтле бүләген һәм башка күчтәнешләр бирделәр. Сабадан Әлфия Мүбәрәкова язмасы шушы хакта. Кәйесі түшіртәмеме қозмайы солып, әнлары бұтқа пішіріп ошатам. Әнә шулай, яш баланы баққандай тәрбияле Зөлхәбир апа әнисен. Әнидән дә қадірлі кем бар бұ дөньяда. Хәкимә әби 1917 елда Кибәхуҗа авылында туа. Буй җиткән кыз Өйет авылы егете Шәмсе Мөхәммәдкә кияүгә чыгып 10 бала таба. Малайларның гомере кыска була. 6 кызы белән горурланып яши әбекәй. Әнинең туган көненә килдек. Әнигә тагыда сәламәтлек телибез әле. Биргән гомерне яшәргә язсын инде Ходай биргән гомерне. Мин әни хәтерлим менә кунаклар кайтадыр бик күп. Мигә кичкенә вакытта. Кышка кергән саен базга йөгереп төшәдер. Сөт, смета менә шунысын хәтерлим. Ничек түзгән ул аяклар? Бөтен нәрсәне үзе әзерләп, үзе йөгерәдер. Хәкимә әбинең тормыш юлы калын китап итеп язарлык. Илдәге барлык авырлыкларны үз җилкәсе аша үткәргән ул. Колхозлашу эшере, ватан сугышы, сугыштан соң илне торгызу, динсез еллар аның башыннан үткән. Хәкимә әби гомер буе баш күтәрми эшли. Тормышын кили, туганнарын ярата. Әнә шуңа күрә дә аның үзен дә зурлап яшиләр. Ул кисәң дә, китсәң дә, рәхмәттән башка, саулыктан башка, сәламәттән башка бүтән бер нәрсәдә аның иң яхшы сыйфатлары алар барса шундый. Бик рәхәт әниле булу, әле әни дип кайтабыз, менә ул исән дип аның янына кайтабыз әле без. 17 ел гомерен ул дөм сукыр килеш утыра. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңниханов Хәкимә әбине 100 яшы белән тәбрикләргә баргач, Хәкимә әби, сиңа нәрсә кирәк дип сорый. Күзләрем күрми шул улым. Бу якты дөньяны бер күрәсе иде ди Хәкимә әби аңа. Рәис Нургалиевичның тәвәккәллеге белән 100 яшьлек әбинең күзләренә операция ясыйлар. Һәм ул уңышлы үтә. Менә шундый мөгъҗиза. Әби күрә башлый. Район башлыгы ел сайын әбигә үзе сораган әйберләрне бүләк итеп тора. Быелгы бүләк газ плитәсе. Зак яшәүнең сире нәрсә икән? Барыбыз да моңа җавап эзләй. Ә сорауга җавапны әбинең тормыш юлы үзе әйтеп бирә. Кешеләрне ярату, хезмәтне сөю, гайбәт сөйләмәү, изгелекләр кылу, Аллаһы Тәгаләне зурлау, динне данлап яшәү.